Тышта буран бүтін жерге қарлар тутырған. 19 ғинвар узған жұмғада болған күчлі буран, шимбәдә отырып яуған қар, бу атнада да безнең телдән, қолдан күрәк төшмәде. Үтеп баручы атнабызны һәр көне диярлек безне эшләйтте. Техникалар тәүлек әйләнә диярлек қар этте, қар түкте. Инде вазгыять тутырыкланды, бураннар тынды дияргә иртәрәк. Синоптиклар алдағы көннәрдә дә буран яумнар вәгъдә итә. Саба урамнарында қар көрәшін төшеруне үзәктән башладык. Ленин һәйкәле тирәсеннән 7 юл чаты. Җәяүлеләр үзләренә кирәк тарафка юл алып сукмак салганнар. Бер эздән үтә-үтә ул тапталып йөрерлек җирлек булган. Кешеләр зарланмый, сукранмый шулардан йөреп торалар. Һәркем аңлый, беренче урында олы юлларны карарга кирәк. Машинада булсаң да, җәяүлегә калсаң да, бураннан соңгы көннәр зур сынау. Менә бүген эшкә барып киләсе булды. Башта Гөлнар апаның шәшәк кибете кырыенда көтеп тордык. Чөнки анда җәяүлеләр юлы ачылмаган әле, анда минем буй кар. Машиналар күп йөри бит инде иртә белән. Машина юлы кырыеннан барып булмый анда, чөнки анда ике машина дагы чаккасы. Аннары инде бер двордан әйләнеп китеп, нигә Илвинага кадәр кырыйдан уже кар өстеннән булай иттереп юл салганнар. Анар Илвина ягына чыгып барып җиттек инде без эшкә. В общем, квест. Бик кызыклы гына квест җәяүлеләргә. Карларны күрә бетердек инде бүген. Аллага шөкер. Кар яуы чипухайны. Батыргына бит. Әйе, менә Кызылмүшәдә ничек чистарталар урамнарда? Әйбәт, төнлә дә чистарталар, көндездәген. Трактор йөреп тора. Һәр кеше үзенең көнгери, все нормально. Сезнең өчен проблема түгел кар яуы булай итеп. Юк, Аллага шөкер. Әйе, сез җиңел кабул итәсез. Аллага шөкер. Аха. Менә бүген Саба урамнарында йөрисез. Саба урамнарында да чисталык ничек? Саба урамында пешеходка просто чистартылмаган. А так булай нормально. Куркыныч пешеходка. Юлдан йөриләр машина юлына. А так нормально. Әле моңынчы бу соңгы елларда мондый бураннарның булганы юк иде. Шуңа күрә бу шаккатмалы хәл булды инде. Менә кызлар баташума баралар монда. Баштагы 1-2 көндә бик авыр булды инде, конечно. Сукмаклар булмады. Мин иртә белән эшкә барам, нигә мәктәпкә, гимназиягә. Анда инде йөзеп чыгарга туры килде, тыкрыклар вообще ачылмады бит инде. Ул юлга чыгып, ул юлда менәргә инде җайлы булданса. Ну, сукмаклар, тротуарлар ачык булмады инде. Менә хәзер инде ачканнар, Аллага шөкер. Кар яуганга бер дә аптыракмыйк. Кар кирәк. Былтыр бит инде җәйдә кыры булды. Быел инде бу кар яуганга сөйнеп бит алмаска тиеш халык. Кырларыбызга, басуларыбызга никадәр ашлама дым. Менә мин сөйнәм только үзем бик бу карның яуганына, шушылай ишлитеп мотор иттереп. Алар карга карап та ятырган түгел. Менә җәй көннәре без шушы карларны сагынабыз. Шыгыр отлап йөрибез. Менә ничек мотор итеп киләләр карларны җырып. Мин бик сөйнәм бу карларга. Бу кадрлар атна башы дүшәмбедә төшерелде. Иң элек Саба эчендәге олы юлларга игътибар бирелде. Алар да кар күплектән тарайды. Беренче чиратта машина узарлык итеп кенә ачылды. Урам юллары исә бер яклы гына ачылып торды. Җәяүлеләр өчен тротуарлар да башта мөһим участокларда каралды. Аларны тора коммуналь хуҗалыгы җыештыручылары көрәк белән эшли торган урыннарында, мультитрактор уза торганнарында рәткә ачып барды. Базар урамы юнәлешендә эшләүче көрәкле кар көрәүчеләр янына без дә тукталдык. 8-нче артадан мин. Расим абый сагат 4-тән чыга инде. Аныкы тегендә пешеходы бар. Уларны гел чистартта инде. Бер көндә калдырмый, шуны чистартып китә. Но безнең инде үзебезнең маршрутыбыз бар инде безнең, менә теге кичкенә кибет. Аннары менә шушы кызыл здание, 9 майдагы 2 күпер. Аннары ИНВДның күпере, аннары китә Илнурның анда күперләре, ниләр баскычлары инде. Аннары инде Алсу кибетендә 3 күпер бар инде безнең. Вот, шуның белән дальше тегендә вакыт калса гына инде, вакыт калмаса инде бара алмыйбыз, дальше продолжение инде урамнар инде. Вот. Авырмы? Моны хәтле кар булганы юк име? Моны хәтле кар булганы юк әле. Вообще беренче күпмегән итеп инде беренче инде. Шундай кар, әкәмәт бит инде бу бигрәк тә. Кая? Җитешәсезме? Ну тырышабыз инде, тырышабыз.
Jevliler zorlanmıyor mu? Yol bir... Yok, yok, yok. Zorlanıyorlar mı? Yok, rahmat aytып kiteler. Jevliler. Mına niken kişiler indi, tigi pешеходтан bargan kişiler. Aybat buldu. Rahmat sizlerdik, aytып kiteler. Әлеге кадрлар Соба урта мәктәбенә илтүче юллар. Соба читендә урнашкан бу белем йортына укучыларны күпчелек әтияни машинада китерә. Без әлеге мизгелләрдә Соба урта мәктәбенә илтүче юлда басып торабыз. Күрәнегезчә, биредә техникалар мәктәпкә узыр өчен бер полосалы юл ачылган. Әйдә менә биредә җәяүлеләр өчен килә торган тротуар юлы әлегә ачылмаган. Бүген дүшәмбе төштән соңгы сәгатьләргә кадәр әле ул менә шундый халәттә. Хәмидә менә мәктәпкә олы юл янәшәсеннән бара торган тротуар да чистартылмаган. Без инде күпме генә балалар куркынычсызлыгы беренче урында дисәк тә, әлегә кадәр юллар чистартылмаган дип әйтәбез. Бу инде техникаларның олы юлларны, үзәк урамнарны чистартуы белән бәйледер. Әлбәттә, атна ахырына кадәр бу юллар җәяүлеләр өчен тротуарлар дип әйтик, кардан арыныр, чистартылыр. 24 гыйнвар иртәсенә инде җәяүлеләр өчен тротуарлар басу юлыннан да машина юлына параллель итеп тә ачылган иде. Техникалар бу территориягә график нигезендә килеп җитә. Янәшә объект ягулык салу станциясе биләмәсендә дә кар түгү эшләре тулы көченә алып барыла. Машиналарга килеп туктау, тоткарлыкларсыз ягулык салып китү өчен бөтен мөмкинлекләр булдырыла. МТЗ-82 тракторын иярләүче Алмаз Фәтхриев артыннан ялт иткән җирлек кала. Үзем трактор алган ек, лизингка. Бу көндә кар бик күп яуды. Хуҗалыкларга, оешмаларга чакыралар бик күп. Көне-төне шул кар чистарту белән шөгыльләнәбез инде. Кыштан килгәнчә эшлибез инде. Көн дип тормыйбыз, төн дип тормыйбыз. Чакырган җиргә барабыз. Эшләргә. Чакырулар бик күп, үзегез күрәсез бит, кар. Ахыры елларда булай кар яуганы юк әле. Мондый кар булганы булмагандыр. Кар түгүче Рафик Галиәхмәтовка да бу көннәрдә эш күп. КамАЗына кар тияп, полигон Соба арасын урап кына тора ул. Инде көне буе шунда ташыйбыз. Площадканы ачып торалар, чистартып. Туктап торган юк инде. Менә ничәдән тотындыгыз эшкә? Ничә көн инде сез кар түгүдә? 2 генә көн әле бүген, 2нче генә көн минем. Үзләре чакырып алды. Кайларда эшлисез кар түгүдә? Әле пока шушында гына. Запас заправкада. Әйе. Коммунальныйга барган юк, анда әйткәннәре юк. Чакырсалар баласын. Чакырсалар барам инде. Эш күп. Күп, Кар күп бу ел. кар күп. Мондый эш булганы бар имәре барча. Монда юк, буран юк бит әле маңанча. Монасалана үзебезнең урамнардан ишәтәсән дә. Өйгә керә торган түгел, урамнарга керә торган түгел бит. Машина биеклеге бит урамнарда кар. Өйдәге кар белән ничек көрәшәсез? Трактор yolлап чыгарасы була инде. Ишәтәсәң, аны язы да бар бит әле. Су бассан эшлисең. Бу бит кисәк кенә җылытса агып китә торган нәрсә түгел тиз генә. Соба буйлап ары киткәндә шифаханә стоянкасы тулысынча чистартылган. Машиналар белән килеп туктарга, аларны калдырып китәргә бернинди куркыныч юк. Хакимият йорты каршын кардан арындыручы Илшат Хәнәфиев сүзләренә караганда, ул ял көннәрендә биредә эшләгән. Дүшәмбе кеше эшкә килгәндә мәйданнар чиста булсын өчен бар көчен куйган. Хәзер дә тракторын туктатмый үзәк урамны чистарта. Трактор артыннан кар түгүче КамАЗ машиналары да берсен-берсе алыштырып кына тора. Каршы якта финанс бюджет палатасы урнашкан. Биредә хезмәт куючы егетләр дә көрәк тотып каты эштә. Сукмаклар салалар, кар сыннарын да игътибарсыз калдырмыйлар. Менә яңа ел хәтле менә бу сыннарны бик матур итеп ясаган идек. Хәзер инде бүген карлы бураннардан соң сыннарыбыз капланды. Без аны ачып, матур итеп тотабыз. Халыкка матурлык булырга тиеш. Коммуналный бер үзе илгәр алмый, аңа да ярдәм булсын. Егетләребез бар, шибез, фигуралар матурлап тотабыз. Үзебезгә килгән халыкка менә бездә оешмалар бик күп килә инде. Аларга килү өчен сукмакларны салып куйдык.
Егетләребез бик молодцы, коллективым әйбәт, Аллага шөкер. Гали Закиров урамы буйлап үскә таба күтәрелгәндә Трак коммуналь хуҗалыгының техникалары эшләгәне күренә. Кар иттергеч, төягеч, махсус тракторларны иярләүчеләрне сөйләштереп тә булмады. Алар бер генә минут вакытны да югалтмый, төп эшләреннән бүленмиләр. Артларыннан исә ялт иткән мәйданнар кала. Машиналарда иркен йөри, җәүлеләр дә рәхмәт укып уза. Атна уртасына таба Соба буенча вазгыять тотрыкланды. Олы юлларда, урамнар да киңәйтелде. Шүп контейнерлары тирәләре дә тәртипкә китерелде. Кар көрәшен Трак коммуналь хуҗалыгы җитәкчесе Илнур Хабибуллин үзе дә бер генә минутка да контроленнән ычкындырмады. 3 сутка буе кар яуды. Мондый карны 10-нчы елдан бирле, по-моему, күргән юк буга инде безнең. 18дә зрак яуып алды инде. Бу күпкә китте. Бөтен урам капланды. Менә хәзер Аллага шөкер инде, Аллага шөкер, уже понедельник, вторник, среда бөтен урамда йөрерлек, хәзер расширение, киңәйтү эшләре бара. Бүгенге көндә 23 техник эшли. Моның бит әле өстенә кирәк тротуарлары да, төп урамнар, тыкырыклар. Бүгенге көндә тротуарларның где-то бер 50% ачылмаган. Тыкырыклар 50% ачылмаган. Менә үзегез күрәсез, менә тротуарларны ничек вынужден ачабыз, ротор белән сиптерәбез. 2 ротор эшли. Әйттем бит 23 техника дип инде. Хәзер менә без бүген хәзер басып торабыз. Больница ягында, менә бу районда инде. Менә моны һәр киңәйтеп бетердек. Бүген кичкә киңәйтеп бетерәбез западный зонаны. Оннары калып килә безнең инде. Шушы менә Комарова, Кировлар и ни инде Титов яклары. 2 участок калып килә. 2К700 3 балалы якларын сплошной күмеп куйды. 2К700 шунда эшли, киңәйтәбез. Бөтенесе безнең битне 84 километр ярым юл бар, урамнар чистарту. Где-то бер 25 километрга якын тротуарлар, менә шуларның бөтенесе дә иртән 4-тән чыгабыз, кички сәгать 5-кә хәтлек. Техникларны әйтеп күрсәттем. Җегетләргә рәхмәт. Үземнең 13 техника, администрациягә рәхмәт, исполкомга, Марат Рашадовка. Шиттен техниклар, менә шиттен түгел, шит оешмалардан, үзебезнең район оешмаларының техникларын бүлеп бирде. Менә алар белән матур эшләп, Алла бирсә, атна ахырына бөтен нормальный халәткә килербез дип уйлыйм. Соба Трак коммуналь хуҗалыгы каты эш белән бер рәттән шатлыклы мизгелләрдә кичереп яши. Нәкъ менә шушы атнада республикада Тармак коллегиясендә аларга яңа трактор тапшырдылар. Ул хәзер кайтып гаражга урнашты. Механизаторлар тарафыннан көйләнеп бетеп, эшкә чыгарга әзер. Татлизинг программасы буенча бездә бу 6 техника бар иде инде. Төрле маркадагы СНП, Ант, КАМАЗ һәм шушы МТЗ 82ләр инде. МТЗ 82 шушы сез күргән МТЗ 82 безгә бүген төннән менә кайтты. 3-нчесе кайтты инде. Моның артында щеткасы бар, алдында көрәге, ковшы бар, төрле эшләр эшләп була торган әйбәт техника. Рәхмәт хуҗаларга. Халыкта коммуналь предприятиеләрдә һава торышы турындагы мәгълүматларны даими рәвештә күзәтеп тора. Фаразлау буенча киләсе елларда тагын күпләп кар явуы көтелә.